Hayırlı kişiler исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Адилә Бирханова. Зейлилер махсус хәрби операция зонасына гуманитар ярдәм җибәрүләрен дәвам итәләр. Бу юлы зур КАМАЗ машинасы Лисичанск шәһәренә кузгалды. Гуманитар йөкне гадәттәгечә Җиңү бульварыннан озаттылар. Зәйдән чираттагы гуманитар ярдәмне җибәрделәр. Көнкүреш кирәк яраклары бу юлы Лисичанск шәһәрендә яшәүчеләр өчен узатылды. Район башлыгы игелекле эшкә үзеннән өлеш керткән һәркемгә рәхмәтен белдерде. Всем, кто задействован в части организации данной работы, всем большое спасибо. Всем неравнодушным заинцам. Болған әйберне биреп була, болғандағына биреп була. Шуңа күрә Зәйдә тырыш халык яшый, эшчән халык яшый. Шуңа күрә киләчәктә дә матур итеп эшләргә, яшәргә язсын, бердәм булыйк, бергә булыйк. Азатлык китерүче солдат һәйкәле янында гуманитар ярдәмне озатуга багышланган чарага район җитәкчелеге, яшь гвардиячеләр, хәрби хәрәкәтләр ветераннары, оешма предприятие җитәкчеләре, авыл җирлекләре башлыклары килде. Зәйдән кузгалган йөкне район башлыгы үзе озата барачак. Алар юлда республика колоннасына кушылып, бергә тиешле урынга барып җитәчәкләр. Бөек җиңү таңын якынайтуга үзеннән зур өлеш керткән мөхтәрәм затлар районыбыз сугыш ветераннары, тыл хезмәтчәннәре аерым игътибар үзәгендә. Узган атнада район башлыгы һәр ветеран йортында булып бәйрәм бүләкләре тапшырды. Зәйдә исән-сау булган 3 бөек ватан сугышы ветераны яши. Анна Ивановна. Район башлыгы Бөек Ватан сугышы ветераны Анна Моисеева йортында җиңү көне белән тәбрикләргә иң беренче аңа килә. Республика рәисе котлавын җиткереп бәйрәм бүләкләрен тапшыра. Анна Ивановнага 101 яшь 9 майны зур хөрмәт һәм горурлык белән каршы ала. Район ветераннар советы рәисе хәрби комиссар да җылы котлауларын ирештерде. Кунакларга яшь артистлар шигырьләрен бүләк иттеләр. Оннан соң Разыв Кәримов шәһәребезнең тагын бер өлкән кешесе ветеран Валентина Лыкова йортында булды. Ветеранның хәлләрен белешеп, якынлашып килүче бөек җиңү көне белән тәбрикләде. Леонид Мачтаков та 9 май бәйрәменә генә кия торган костюмнан орден медальләрен таккан. Кунаклар каршы алырга әзерләнә. Ветеран озак еллар шәһәребезнең куәтле предприятиесе булган ГРСта хезмәт куюы белән дә үрнәк безгә. Август ayında Леонид Яковлевичка 101 яшь тулачак. Авыр елларның һәр мизгелен хәтерли ул, әмма күңел көрлеген югалтмый. Сначала я воевал под Москвой полгода, потом Господь Бог меня сподобил под Сталинград. От Сталинграда я прошел всю Украину до Молдавии. Бөек җиңү бәйрәме алдыннан Зәйнең тыл хезмәтчәннәре, концлагер туткыннары, барлыгы 209 өлкән кеше республика рәисе һәм район башлыгы бүләкләрен алачак. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре. Зәй районы басуларында язгы кыр эшләре дәвам итә. Бүгенге көндә аграрийлар шикәр чөгендере чәчү белән мәшгуль. Бу эшкә зәйлеләр 27 апрельдә республика буенча беренчеләрдән булып кереште. Барлыгы 9250 гектар мәйданда чөгендер чәчү планлаштырылган. Кадр җитештерү комплексының 4 бүлекчәсендә чөгендер чәчү оешкан төстә бара. Биредә барлыгы 1618 гектар мәйданда татлы тамыр утыртылачак. 24 рәтле 2 монопил чәчү агрегаты эшли. Хәлил Уразманов 35 елдан артык авыл хуҗалыгы тармагында хезмәт куя. Чәчү эшендә дә тәҗрибәсе зур. Авыл хуҗалыгы төбәгендә 35 елдан артык эшлим инде. 20 елдан артык чөгендер чәчәбез. Тракторда яңгырлар, погодалар әйбәт килеп, чәчкән уңышлар әйбәт кенә булып, яхшы өмет көтеп калабыз чөгендердән дә, бүтән культуралардан да инде. Бүгенге көндә барлык хуҗалыкларда да чөгендер чәчәләр. Татлы тамыр район буенча 9250 гектар мәйданда утыртылачак. Эшне вакытында тәмамлау өчен биредә бөтен мөмкинлекләр бар. Техника, агрегатлар төзек, чәчү процессы тулай механикалаштырылган. Эшче куллар да җитәрлек. Игенчеләр өчен иң мөһиме хәзер һава шартларының уңайтыруы. Біздің районда барлығы 28 агрегат құрылған шәчуді, шуларының 14 кең 24 рәтлі автомат ұрлық шәчуін текшіру білән құрылған механизаторлар барсыдағын тәжірибәлі механизаторлар, олар тырышып итәнгі таң атудан кешке қараңға сағат 6-дан 8-ге қатлы ішлілер. Район аграрийлары һәр кояшлы көннән файдаланып бер атна эчендә чөгендер чәчү эшен төгәлләмәкче. Зәй хезмәтчәннәре быел да республика буенча алдынгылар рәтендә
эшләрдә булыр дип өметләнәбез. Адилә Бұрханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Яз җиткәч һәркем район территориясендә чисталык тәртип урнаштыру өчен тырыша. Бердәм эшләгәндә генә шимбә әмәләре шын хезмәт бәйрәменә үрелә. Зәйлеләрдә гомум республика мәсенә кушылдылар. Күмәк тырышлык белән шәһәр урамнарын, Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркын, Җиңү бульварын матурладылар. Оешма предприятие идарә хезмәткәрләре барысы бердәм булып зәйне җыештыруда катнашты. Иртәнге сәгать 9 тулганчы зәйлеләр тырмасы берке күтәреп, Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркына ашыкты. Башкарма комитет хезмәткәрләре паркны яфрак чүп-чардан арындырды. Работаем, с хорошим настроением вышли, убираться надо. Нашу территорию вот здесь, вот мы наводим порядок каждый год здесь, каждый год убираемся, дружно, интересно, хорошо, весело. Авыл хуҗалыгы идарәсе хезмәткәрләре дә бик теләп шимбә әмәсендә катнашты. Безнең балаларыбызга паркта йөрергә чиста булсын, тырышабыз. Уңайлы булсын балаларга. Һава шартлары да уңай торды бу көнне. Зәйлеләрнең кәефләре күтәренке, эштән берәү дә авырыксынмый. Берәүләр көздән калган яфракларны тырмалый, икенчеләре чүп җыеп машинага тии. Благострой оешмасы хезмәткәрләре Зәйнең Ленин урамындагы агачларны агарталар. Үзебезнең әйбәт матур булсын өчен тырышабыз инде без аны. Менә субботникка бөтен кешеләр чыкса әйбәт булыр иде, чыкмайлар бит. Безнең оешмада барысы 19 кеше. Менә ул бөтен зәйгә таралган. Кайсы асфальт сала, кайсы агач чистарта дигәндә, кайсы аны чүп җыя. Зәйнең үзәк өлешендә дә шимбә әмәсе тулы куәттә бара. Шәһәрне яшелләндерү оешмасы 9 майга дип Җиңү бульварын матурлый. Барысы 15 кеше. Агачларны агарту, һәйкәл тирәләрен тәртипкә китерү кебек эшләрдә йөкләнгән. Агарту, буяу эшләре, центрда бульвар Победа брусчаткалары ясыйбыз. 9 майга памятникларны яңартабыз. Хезмәткәрләрнең кәефләре яхшы, күтәренке, беренче шәһәрне матурлау өчен тырышалар. Бульвар Победы готовим к празднику обязательно. И брусчатку, и кустики будут все ровненько. Солдат там заштукатурили уже, сейчас покрасить осталось. Сделаем все. Зәйнең спорт мәктәбе хезмәткәрләре зур тырышлык белән үз территорияләрен матурлыйлар. Кулларына пумала тотып, кыймаларны агартырга алынганнар. Бүген нинди матур погода, чыктык без. Урамга бөтен кеше, бөтен организация белән чыктык. Шундый матур итеп җыештырабыз, чтобы бөтен кеше карасын, чтобы матур булсын. Во-первых, для себя, и во-вторых, для всех жителей. Чистарту, яңарту эшләрен төгәлләгәч, бердәм булып фотога төшәргә дә вакыт таптылар. Район күләмендә узган өмәдә 5000-нән артык кеше катнашты. Шул исәптән авыл җирлекләрендә дә чистарту эшләре оештырылды. Адилә Бұрханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Зәйлеләр яратып өлгергән фонтаннар янәдән эшли башлады. Алар энергетик мәдәният сарае каршында Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркының 2нче өлешендә урнашкан. Фонтан ачылу чарасыннан безнең репортаж. 3, 2, 1, пуск! Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркының 2нче өлешендә урнашкан фонтан 30 апрельдән янәдән эшли башлады. Төрле төстәге утлар һәм талгын музыка астында чыгып утыручы фонтанны шәһәр халкы үз итеп өлгергән иде инде. Фонтаны будут включены с 10 дня до 22 вечера. Фонтаны функционируют здесь, в парке Фардеева, и также на площади ДК «Энергетик». Ачылыш чарасына шактый зәйлеләр һәм шәһәребез кунаклары җыелган. Каприз хореография коллективы бәйрәм кәефе бүләк итте. Энергетик мәдәният йорты каршындагы фонтаннар да үз эшен башлады. Ел сайын фонтаннар сезоны ачылу чарасы йөзләгән зәйлеләрне үзенә җыя. Абиим проект вокаль төркеме халыкка үзләренең матур җырларын бүләк итте. Яз һәм хезмәт бәйрәмендә халык рәхәтләнеп ял итте. Һәр фонтанның көйләр тезмәсендә 20 музыкаль композиция татарча җырлар белән рус телендәгеләре чиратлаша. Җырлаучы фонтаннар 31 августка кадәр шәһәребезгә ямь биреп торачак. Адилә Бұрханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Зейдә яңа билгеләнеш, яшьләр эшләре идарәсе җитәкчесе итеп Гүзәл Шәрәфиева билгеләнде. Моңа кадәр ул Мәгариф идарәсе башлыгы урынбасары вазифасын башкарды.
Республиканың спорт сөйші ешлері зейге жиылды. 26 апрельде Татарстан студентлар отрядлары спартакиадасы узды. 6 район командасы Энергия стадионында күш сынашты. Татарстан студентлар хезмәт отрядларының спартакиадасы зейде узды. Қозан, Олабуға, Зей, Буа, Кукмара, Лениногорск ешлері Энергия стадионында спорт түрлері бойынша күш сынаштылар. Спортчыларының башқарма комиссия жетекшісі орынбасары Светлана Ревина сәлемләп зор уңышлар тіледі. Зей командасы ярышларда бірінші тапқырғына қатнашмай, узған елда 3-ші орын алғаннар. Быйыл ise жеңуші болу үшін тырышалар. Участниками соревнований являются любители, обычные бойцы, студенты СУЗов и вузов республики. В прошлый раз штаб студенческих крат Заинского муниципального района вместе с Заинским политехническим колледжем заняли 3-е место в общекомандном зачете. Спортчылар еңелі ГТО нормативлары тапшырдылар. Баскетбол, волейбол, мини-футбол, канат тарту бойынша да өз күшләрін сынадылар. Адилия Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хабарлары. Зейфіқлары һәм Новый Зай район газеталарына 2024 елның 2-ші ярты еллыгына язылу башланды. Районда булган вакыйгалардан хәбәрдар буласыгыз килсә, тиз арада район басмаларына язылып калыгыз. Шуның белән бүгенгә хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау буллашам. Ялларыгыз файдалы һәм имин үтсен.